Казан исемен ишетүгә волейбол командалары мейданга чыгырга куркып тора. Югары үрләргә зенитлылар горур адымнар белән атлады. Түбән дивизионда башланган юл дөнья кубокларына кадәр илтте. Для меня все награды просто награды. Для меня самый главный вот. Минем өчен иң зур бүләк медаль. Волейбол ул команда белән уйный торган спорт төре. Шәхси бүләкләр дә команданың уртак хезмәте дип уйлыйм. Приятно, да, но стоит сказать это спасибо большое ребятам. Егетләргә зур рәхмәт, уенчыны команда чыныктыра, тренерлар штабына, табибларга рәхмәт. Алар булмаса җиңүләр дә яуламас идек. Бүген Зенит Россиядә һәм халыкара аренада иң күп җиңү яулаган команда. Казанлылар көндәшләргә оттырмый диярлек. Наша победа с отчетом 3-0. Мы показали высокое мастерство, класс. Я поздравляю всех наших болельщиков, всех любителей волейбола Республики Татарстан. Мы первые в стране. Дөнья клублары чемпионаты, 6 тапкыр чемпионнар лигасы, 10 мәртәбә Россия беренчелеге, 9 ил кубогы һәм 7 суперкубок. Казан волейбол музеенда буш урын юк диярлек. Победа без всякого преувеличения. Җиңү безнең җанатарларның да казанышы. Алар безнең өчен зур терәк. Авыр вакытларында да яхшыга юрыйлар. Медаль һәм җиңү түгел, җанатарлар мөһимрәк. Алда яңа максатлар һәм бурычлар. Мондый тарихы булган команда өчен 2нче урын дигән төшенчә юк. Рания Абдрахманова, Алмаз Гафиятов, Илгиз Шәкуров, Яңа гасыр каналы. Авыр һәм мөмкин кадәр илә булу соралган вакытта ТНВ телеканалы тамашачыларга яраткан фильмын кабат карау мөмкинлеген бирә. Хәзер «Синең күзләр» фильмы ТНВ рус сайтында бар. Бу көннәрдә өйдә булыйк. Республиканың барлык төп хәбәрләрен, тапшыруларны һәм фильмнарны иң яхшы сыйфатта ТНВ YouTube каналында карагыз.